Эфирда «Хәтер» рубрикасы. Барыбызда белүебезчә, бу рубрикада без бүген арада булмаган, вафат булганнарга сагыну, юксыну хисләре җиткерәбез. Бүген Зөфәр Хөснетдин улы Хөснетдиновны искә алабыз. Түбән Чүреккүл авылында туып үсеп, югары Яркәйдә яшәгән кадерле әткәем. Зөфәр Хөснетдин улы Хөснетдиновның мәрхүм булуына 2 августта 40 көн булды. Әгәр исән булса, 10 августта аңа 92 яшь тулган булыр иде. Түбән Чүреккүл урта мәктәбендә 8 сыйныфка кадәр укып, Уфа шәһәрендә 9-10 сыйныфларын тамамлагач, армия сафларына китә ул. Анда өлкән сержант булып хезмәт итә. Ул Иске Күктау Илеш урта мәктәпләрендә склад мөдире, югары Яркәйдәге май-сыр заводында, Илеш кышчылык станциясында инженер-механик булып эшләде. Арытаба район кулланучылар җәмгыятендә тир түкте. Мәрхүм әниебез Нәсиха Исхак кызы белән 50 ел бергә гомер кичереп, энем Өлфәтне һәм мине үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Өлфәт 30 ел район үзәк дәваханәсендә анестезиолог булып эшләде. Кызганычка каршы, ул мәрхүм инде. Мин 34 ел балалар бакчасында тәрбияче вазифасын башкардым. Әтием тырыш, намуслы, ярдәмчел булды. Мин аны бик сагынам, юксынам. Кадерлемнең авыр туфрагы җиңел, урыны оҗмахта булсын. Йөрәк сызлый, әткәй, әрнемәслек түгел. Күзләр эзли сине ерактан. Кайтмас юлга киттең мәңгелеккә. Мәрхүм булдым синең кочактан. Һич китмисең минем күз алдыннан. Син тересең минем күңелдә. Минем кайнар йөрәк типкән чакта. Син булырсың аның түрендә. Тормыш сүнми, дәвам итә. Син генә юк, әрни яралар. Искә алып сине яхшы яктан онытмасын иде белгәннәр. Сине сагынып, кызың Сәкинә.